Лагерлерде, мәктәпләрдә балаларның җәйге ялы ничек оештырыла? Иминлекне тәэмин итү чаралары ничек үтәлә? Төләүсез һәм ташламалы юлламалардан кемнәр файдалана? Яңартылган лагерь киңлекләрендә төрле телләрдә балаларның шат авазлары яңгырый. Биредә ял итүче иң нәни балалар да төгәл кагыйдәләргә өйрәтелгән. Һәр халыкның рухи мирасын хөрмәтлиләр, саклыйлар. Бу Идел буе федераль округында беренче этно-мәдәни балалар лагере. Бер корпуста милли ризыклар әзерләргә өйрәтсәләр, икенчесендә чигү бәйләү, башка һөнәр серләрен үзләштерәләр. Мирас балалар сәламәтләндерү лагере 2 еллык капиталь ремонттан соң балаларны кабул итте. Бу ял итү базасына түгел, төрле яклап үсү, тәҗрибә алмашу урынында. Лагерда барлык уңайлыклар, ашхана, медицина пункты, клуб, сәхнә бар. Балаларны беренче булып Татарстан президенты котлады. Сезне чын күңелдән бүгенге балалар саклау бәйрәме белән котлыйбыз. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, яхшы яллар булсын, менә ялларыгыз матур булсын. Сезнең өчен бөтен шартлар монда тудырылган. Лагерда бер сменада 144 бала ял итә. Балалар лагерларын сәкләндерү республика программасы буенча Татарстанда 24 объект тәртипкә китерелгән. Ялны оештыруны балалар белән эшләүче оешмалар контрольдә тота. Тәрбия шартларын, Роспотребнадзор критерийларына лагерлар ничек буйсыналар, шул мәсьәләләрне тикшерәбез әлбәттә. Һәм инде менә бу җәй ялы башланыр алдыннан безнең депутатларыбыз кайнар линияны оештырдылар региональ җәмгыять кабул итү пунктында. Һәм шушы мәсьәлә буенча ата-аналар тарафыннан күп кенә сораулар килде безгә. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.